галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабәләренә салават шәрифләрен насип итсен. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям тормышында аның күп кенә вакыйгалары һәммә безгә дә кыямәт көненә дәвам итерлек зур хикмәтле кыссалар һәм вакыйгалар иде. Һәм аның әйткән сүзләре кичкенә генә булса да, бер җөмлә, ике җөмлә яки өч җөмләдән торса да, үз эченә тирән мәгънәне алган нәсихәт иделәр. Һәм шул бер нәсихәт турында сезгә сөйләп узасым килә. Бер вакытны Пәйгамбәребез белән бергә аның дядясының, абыйсының малае Абдуллаһ ибн Аббас бергә дөядә утырып барганнар. Һәм галимнәребез әйтә, ул вакытта ди, шушы Абдуллаһ ибн Аббаска 10 яшь иде ди. Ягъни 10 яшьлек кичкенә сабый малай. Һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шушы малайга шушындый бик тә тирән булган һәм әһәмиятле булган сүзләрен җиткерә, ул хәтта шушы яшь малайга түгел, бөтен өммәткә дә туры килгән сүзләр булып тора. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Я гулам, эй малай, мин сине хәзер берничә сүзгә өйрәтәм, исеңдә калдыр. Уяу бул, игътибарлы бул. Һәм нәрсә ди? Аллаһны сакла, һәм ул да сине саклар. Аллаһны сакла, һәм син Аллаһны каршыңда табырсың" дип әйтә. Һәм менә бу сүзләрнең мәгънәсе, Аллаһны сакла дигән сүз, әлбәттә, Аллаһ Раббыбыз бернинди ярдәмгә дә, бернинди саклауга да мохтаҗ түгел. Ләкин Пәйгамбәребезнең әйткән сүзләре Аллаһны сакла, ягъни Аллаһка карата булган фарызларың, булган ваҗипләрең, булган бурычларыңны үтә. Калдырма. Әгәр дә син Аллаһка бер адым атласаң, әгәр дә син Аллаһка бер якынаерга теләсәң, Аллаһ Раббыбыз да сине саклаячак. Сине дә бәла казалардан имин кылачак, һәм син аңа якынайган сайын ул да синең дәрәҗәңне арттырыр. Һәм нәрсә ди? Аллаһны сакла, һәм Аллаһны, Раббыңны каршыңда табырсың ди. Аның ярдәме, аның кодрәте, аның сиңа булган мәрхәмәте синең яныңда булыр. Әгәр дә син үзең Аллаһ Раббыбызның фарызларын үтәсәң, әгәр дә син үзең Аллаһтан качып түгел, Аллаһка таба якынаерга теләсәң, һәм берәр нәрсә сорарга теләсәң, ул әйберне Аллаһтан сора ди. Һәм әгәр дә ярдәм эзләсәң, ул ярдәмне Аллаһтан сора дип әйтә. Һәм бил ди, әгәр дә бөтен булган кешеләр җыелышып сиңа нинди дә булса файда китерергә теләсәләр ди, алар бары тик Аллаһы Тәгалә сиңа тәкъдир иткән, сиңа билгеләп куйган шул зурлыкка кадәр генә сиңа файда китерерләр ди. Һәм бил ди, әгәр дә дөньяда яшәгән бөтен кешелек башыннан алып ахырына хәтлек җыелышып сиңа зыян салырга теләсәләр ди, алар ди Аллаһы Тәгалә Раббыбыз тәкъдир кылган, предопределить иткән зурлыкка кадәр генә сиңа зыян итә алырлар дип әйтә. Һәм каләмнәр күтәрелде, һәм битләр, сәхифәләр инде кипте дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям динебезнең зур бер нигезе, иманның 6-нчы баганасы тәкъдиргә иманны ныгыта торган үзенең нәсихәтләрен китерә. Аллаһны сакласаң, дөньяда нинди генә үзгәрешләр булмасын, әгәр дә син Аллаһка тугры булсаң,
Аллаһ та сиңа тугры булачак. Әгәр дә син Аллаһка якынайырга теләсәң, Аллаһ та сине бәла казалардан имин кылыр дип әйтәләр галимнәребез. Шулай ук бу хадиснең икенче бер риваяты бар. Ягъни шул ук вакыйгада бәлки икенче бер вакытта яки шуннан соң да Пәйгамбәребез бу малайга тагын өстәп берничә сүз әйткән. Һәм шунда әйтелә: Аллаһны сакла һәм син Раббыңны каршыңда табырсың ди. Һәм Аллаһны рәхәтлек вакытында танырга өйрән дип әйтә. Тырыш дип әйтә. Һәм шул вакытта ул да сине авырлык вакытында таныр дип әйтә. Познай, стремись к познанию Всевышнего Аллаха в благоденствии, когда с тобой все хорошо, когда ты сыт, когда ты спокоен, когда у тебя все нормально. И если ты будешь стремиться к этому познанию, то и Аллах познает тебя в беде. Һәм бу җәмәгать, бу сүзләр, хикмәтле сүзләр, алар еш кына безнең хатабызны күрсәтәләр. Без җәмәгать кешелек, без кешеләр. Без шундый Аллаһның мәхлуклары, без бик тиз онытабыз. Әз генә безгә рәхәтлек килә башласа, без шундук борыныбыз күтәрелә башлый, шундук масая башлыйбыз, шундук безнең самомнение күтәрелә башлый, һәм башкаларны әллә кемгә битереп китеп үзебезне югарыга күтәрәбез җәмәгать. Ләкин әгәр дә нинди дә булса авырлык килсә, без шундук: "Я Аллаһ, я Раббым сакла, я Раббым имин кыл" дип, без шундук Аллаһны искә төшерәбез. Ләкин җәмәгать, монсы да дөрес, авырлык вакытында да Аллаһка ялварырга кирәк. Ләкин моннан да кыйммәтлерәге, ценнее, чем вот это вот, Аллаһны рәхәтлек вакытында тануың. Чөнки ул вакытта рәхәт булганда, тамак туйганда, күп кеше Аллаһ Тәгалә турында оныта. Күп кеше Аллаһы Тәгаләнең фарызлары турында оныта. Күп кеше үзен "я никому и ничему не обязан" дип әйтеп йөриләр, уйлыйлар җәмәгать. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, дөньялар ничек кенә үзгәрмәсен, нинди вакыйгалар гына башланмасын, әгәр дә син үзең Аллаһ Раббыбызга һәр вакытыңда Аллаһ Раббыбызга гыйбадәт кылсаң, Аллаһ Раббыбызны танысаң, һәм эшләгән эшләреңдә дә Аллаһ газабыннан, Аллаһ ачуыннан сакланыйм дип үзең ниятләсәң һәм эшләсәң, ул вакытта дөнья ничек кенә үзгәрмәсен, Аллаһ Раббыбыз сине бәла казалада калдырмаячак. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез дәвам итә: "Һәм билди, сине әйләнеп узган авырлык ул бер кашанда сиңа тимәс иде" дип әйтә. То, что тебя обошло стороной, оно никогда бы тебя не постигло дип әйтә. Һәм шулай ук сиңа тигән авырлык ул бер кашанда сиңа тимичә читләтеп узмас иде дип әйтә. Һәм билди, сабырлык җиңүгә китерә, авырлыктан соң җиңеллек, рәхәтлек килә. Шулай итеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хадисендә безне Аллаһны танырга, Аллаһ Раббыбызны белергә чакыра. Шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез ушбу ике хадистә һәм башка хадисләрдә безне шушы 6-нчы багана иманга, тәкъдиргә иман китерүгә безне җәмәгать Пәйгамбәребез үнди һәм чакыра. Һәм шуңа теге кайсы бер вакытларда кеше нинди генә авырлык белән очрашса да, нинди генә төрле проблемаларга килеп терәлсә дә, ул кемне искә төшерсен? Ул утка ыргытылган Ибраһимне искә төшерсен. Аллаһы Тәгаләгә тәвәккәлләве Ибраһимне һәлак иттеме? Ибраһимне коткарды. Диңгез каршына килеп баскан Мусаны искә төшерсен. Бу Пәйгамбәр һәм аның халкы диңгезгә килеп басканда, аның халкы, аның кавымы каршыбызда диңгез ди, артыбызда Фиргавын дип әйтә. Бүтән ниләре белән, гаскәре белән безне һәлак итә, без харап булабыз дигәндә, юк. Муса алейхиссалам нәрсә дип әйтте? "Калла инна ма'ия рабби саяхдин." Юк ди, минем белән бергә минем Раббым, ул миңа туры юлны күрсәтер дип әйтә. Һәм шунда Аллаһы Тәгалә аны диңгездән коткарды. Диңгезне ачып, аннан чыгарып җибәрде. Шулай ук Пәйгамбәребез Мөхәммәдне саллаллаһу алейхи ва саллям искә төшерсен.
Икесе Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям һәм аның сахабәсе, дусты, иң якын кешесе Әбу Бәкр белән Мәккәдән һиҗрәт кылганда, Мәккә кырыендагы бер тауның куышына кашканда качып утырдылар. Аллаһы Тәгалә әмер итте, шушында сакландылар. Һәм Әбу Бәкр буларны бит инде эзлиләр бит инде, мөшрикләр эзлиләр, үтерергә телиләр, бетерергә телиләр. Һәм эзләгәндә Әбу Бәкр җылый. Әбу Бәкр авырлыктан и Аллаһ илчесе дип әйтә. Буларның берәрсе дип әйтә, аяк астына караса безне күрәчәк дип әйтә. Әгәр дә буларның берәрсе дип әйтә, ихтибар белән генә күз алласа безне күрсә ди, без биттек дип әйтә. Һәм шунда Пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә? И Әбу Бәкр дип әйтә. Син нәрсә уйлыйсың икәү турында? Әгәр дә ул икәү өчен өченчеләре Раббылары булса дип әйтә. Что ты думаешь о тех двоих, если для них третьим будет Всевышний Аллах? Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, кеше нәрсә белән генә каршылашмасын, нинди генә авырлыкка килмәсен, нинди генә вакыйгалар аша узмасын, белсен, ул вакыйгаларны бетерергә, авырлыктан соң җиңеллек китерергә, проблемаларны хәл итәргә кудрәтле аның Раббысы бар. Һәм Аллаһ Раббыбыз Тәүбә сүрәсенең 51-нче аятында булай дип әйтә: "Кул ла юсибана илля ма катабаллаһу лана, хува маулана, ва алаллаһи фальятаваккалил муъминун." Әйтти, безне ди, безгә тигән әйберләр, безгә килгән вакыйгалар, язмышыбызда очраган хәлләр, алар барысы да Аллаһы Тәгалә тарафыннан безгә язмыш ителгән, билгеләнгән, тәкъдир кылынган ди. Һәм ул Аллаһ Раббыбыз безнең ярдәмчебез, наш покровитель дип әйтелә. Һәм мөэминнәр, иман ияләре Аллаһка гына, бер Аллаһка гына тәвәккәлләсеннәр, аңа гына иман китерсеннәр диелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу әлбәттә безгә нәрсәне күрсәтә? Шушы 6-нчы багана, тәкъдиргә иман китерү баганасы, Аллаһы Тәгаләгә тәвәккәлләү төшенчәсе ул һәммәбез өчен дә бик тә кирәкле һәм һәммәбез өчен дә бик тә әһәмиятле эш булып тора. Шулай ук Хадид сүрәсендә 22-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ма асаба мин мусибатин фил ард ва ла фи анфусикум إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير." Нинди генә авырлык, нинди генә бәхетсезлек җирдә булмасын һәм сезгә дә килмәсен, барысы да Аллаһы Тәгаләнең китабында билгеләнгән. Это уже все записано в Писании. Һәм без бу дөньяларны, бу күкләрне, дөньяларны барлыкка китергәнчегә хәтлек ул инде билгеләнгән ди. Һәм һәммәсе булар Аллаһ өчен җиңел дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, иман китергәндә берәр мөэмин, берәр мөселман Аллаһы Тәгаләгә ышандым, ләкин пәйгамбәрләргә ышанмыйм, или бөтенсен кабул итеп бетермим, фәрештәләрне танымыйм, изге китапларга иман китермим, кыямәт көненә ышанмыйм, үлгәннән соң без бөтенебез чиреп бетәбез, шуның белән тәмам, яки тәкъдиргә ышанмаса, я сам вершитель своей судьбы дип әйтә икән һәм ышана икән, моның Аллаһы Тәгаләгә булган иманы аңа файда китермәс. Һәм Пәйгамбәребез вафат булгач, сахабалар арасында, сахабалар исән булганда, шундый бер фитнә башланды, кешеләр арасында барлыкка килделәр шундыйлары, алар тәкъдирне инкар кыла башладылар. Они стали отрицать веру в предопределение. Һәм нәрсә дип әйттеләр? Аллаһы Тәгалә безнең эшләгән эшләребезне эшләгәннән соң гына белә дип әйтә башладылар. Бу авыр сүзләр, бу күфер сүзләр, күферлек сүзләре. Һәм кеше әгәр дә мондый ихтикатны, мондый иманны, мондый төшенчәләрне уйлый икән, ышана икән, аның җәмәгать иманы дөрес булмый. Һәм бу сүзне ишеткәч, Абдуллах ибн Умар, сахаба, Пәйгамбәребез вакытында ул яшь иде, ләкин шул вакытта ул инде олыгайган, картайган бер абзый иде. Һәм шул әйберне ишеткәч ди, аның калган бүтән әйберләре файда китермәячәк, менә шушы тәкъдиргә иман китермәячәк дип әйтә. Шушы тәкъдиргә ышанмыйча, алдагы иман баганалар файда китерми кешегә дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать,
Җәбраил алейхиссалам, фәрештә, кеше сүрәтенә киреп, пәйгамбәребез янына килгәч, сорый: "Иман турында хәбәр ит миңа, нәрсә ул иман?" Һәм пәйгамбәребез нәрсә дип әйтте? "Ан ту'мина биллаһ." Иман иясе буласың килсә, иманлы буласың килсә, иманның нәрсә икәнлеген беләсең килсә, Аллаһка ышанырга тиешсең. Ва малаикатихи, һәм аның фәрештәләренә ышанырга тиешсең. Ва кутубихи, һәм аның изге китапларына. Ва русулихи, һәм аның пәйгамбәрләренә, илчеләренә. Вал яумил ахири, һәм кыямәт көненә, соңгы көнгә, ахыргы көнгә. Ва ту'мина бил кадари хайрихи ва шаррихи. Һәм ди, синең тәкъдирнең хәерлесенә дә, синең өчен тәкъдирнең начар булганысына да иман китерергә тиешсең дип әйтә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы сүзләр хайрихи ва шаррихи тормышыңда нинди генә вакыйга булмасын. Рәхәтлек вакыйгасымы, начарлык, авырлык вакыйгасымы, һәммәсе Аллаһ тәкъдиреннән килә. Һәм яхшысы Аллаһтан, начары иблистән, шайтаннан дип әйтү ул дөрес түгел, җәмәгать, алай түгел. Безнең тормышларыбызны билгеләүче бердән-бер Аллаһ Раббыбыз. Һәм шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы илчесе пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям һәммәбезне дә менә шушы 6нчы багана, иман баганасына иман китерергә чакыра. Һәм шулай ук без нәрсә эшләргә тиеш? Әгәр дә тәкъдиребезне яшәгәндә төрле вакыйгалар килеп, без ничек аны башыбыздан уздырырга тиешбез, аны да пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә хәбәр итә. Аҗабан ли абрил муъмин. Иман иясенең хәле бик тә гаҗәеп дип әйтә. Әгәр дә һәм аның бөтен эшләре аның өчен файда булачак ди. Һәм бер кемгә дә бүтән мондый өстенлек бирелмәс дип әйтә. Әгәр дә аңа дип әйтә, җиңеллек килсә, рәхәтлек килсә, ул шөкр итә. Һәм шөкр иткәне өчен бу аңа тагын да зур изгелек белән әйләнеп кайтыр дип әйтә. Һәм әгәр дә аңа авырлык килсә, ул сабыр итәр, һәм шушы сабыр итүе аңа яңадан игелек белән, изгелек белән әйләнеп кайтыр дип әйтә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, мөэмин иясе, иман иясе, мөселман кеше, ул бу дөнья белән генә яшәргә тиеш түгел. Бу дөньяның бар башы, бар ахыры. Һәммәбезнең дә бар ана карныннан чыккан туган көнебез, һәм һәммәбезнең дә булачак ахыргы соңгы көнебез. Ләкин бу дөнья вакытлы булса да, әле каршыбызда мәңгелек ахират булачагын, җәмәгать, онытмыйк. Һәм бу дөньядан соң килер Аллаһы Тәгалә каршындагы кыямәт көненә. Аллаһ Тәгалә каршында җавап тотачакбыз. Эшләребез өчен, гамәлләребез өчен. Һәрбер зулымлык кылган кеше зулымлыгы өчен җавап бирәчәк. Һәрбер залимнәрдән зыян күргән кеше ул үзенекен алачак. Берәйбер дә онытылмаячак. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, ахиратны онытып, бу дөньяга батып, бу дөньяның мәшәкатьләренә батып, ахиратны һич тә онытырга тиеш түгел. Һәм соңгысы, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Раббыбызга тәвәккәлләү. Без нинди генә вакыйгалар аша уссак та, ничек кенә яшәсәк тә, нинди генә күренешләр күрсәк тә, һәр вакыт Аллаһы Тәгалә Раббыбызга таянырга тиешбез. Аңа тәвәккәлләргә тиешбез. Эшләребезнең, сүзләребезнең файдалы һәм уңышлы булуын теләп, нәтиҗәсен Аллаһ Тәгаләдән көтәбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләрендә Аллаһка тәвәккәлләү белән бергә әле сәбәпләрен дә үтәргә чакыра. Ягъни, гел көтеп утырып кына булмый. Син үзең дә сәбәбен кылырга тиешсең. Бөтенегезнең дә ишеткән бар ул хадисне, ул сүзләрне, аны еш әйтәләр, еш сөйлиләр, гәҗитләрдә, мәчетләрдә, анда телевизорларда. Бер вакытны пәйгамбәребез янына бер кеше килә. Һәм әйтә: "Эй Аллаһ илчесе, башта дөямне бәйләп куйыммы?" ди. Һәм аннан соң Аллаһка тәвәккәллимме? Яки башта Аллаһка тәвәккәллим, аннан соң бәйләп куйыммы дигәч, пәйгамбәребез әйтә: "Бәйләп куй дөяңне. Сәбәбен кыл, аннан соң Раббаңа тәвәккәллә" дип әйтә. Һәм шулай ук төрле авырулар, төрле ширләр килгәндә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям былай дип әйтә: "Шушы ди авырулар, заразалар, алар бары тик Аллаһ тәкъдире белән генә күчәләр" дип әйтә. Һәм
Кошларның да төрлечә очулары, алар да һич тә тормышка тәэсир итмиләр ди. Һәм ябалак, сава, элек гарәпләр вакытында шушы ябалакның очуы, ябалакның түгән итүе, тавыш чыгаруы алар өчен начар бер ни булган, начар бер хурафат булган, начар бер суеверие булган. Алар аңа ышанганнар, һәм ул да үзгәртми дип әйтә. Һәм хәтта сәфәр айы да кешегә бер начарлыкта китерми дип әйтә. Ләкин син ди, әгәр дә авыру кешене күрсәң, ул авырудан ничек син арысланнан качасың куркып, менә шулай итеп кач дип әйтә. Ягъни ул авыру белән очрашып, үзеңә ширне күчермә, ул ширдән саклан дип әйтә пәйгамбәрбез. Шулай итеп Аллаһ илчесе безгә Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләгәндә, тәвәккәлләвең уңышлы булсын, дөрес булсын, иманга туры килсен өчен син үзең дә сәбәпләрен кылырга тиешсең. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә Раббыбыз һәммәбезнең дә иманнарыбызны ныклы кылсын. Аллаһы Тәгалә Раббыбыз үзебезне, гаиләләребезне, якыннарыбызны иминлектә кылсын. Аллаһы Тәгалә Раббыбыз яшәгән урыннарыбызны, шәһәрләребезне, илләребезне, дөньяларыбызны, я Раббым Аллаһ имин, сау-сәламәт кылсын. Һәм һәммәбезне дә шайтан фитнәләреннән, шайтан коткаларыннан сакласын. Һәм кыямәт көнендә дә, я Раббым Аллаһ, син риза булган хәлдә барыбыз да синең каршыңа бассак иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.